Яраткан әти-әниләре Кадрия Хафизовна һәм Кәрим Алиевич Рафиковларны 35 еллык матур туй көннәре белән ихлас йөрәктән балалары, кызлары Римма, кияүләре Ринат, оныклары Альбина, кызлары Гүзәл, кияүләре Рафаэль, оныклары Айдар һәм Динара, кызлары Наилә, кияүләре Марат, балалары Нияз һәм Аэлита, көтеп алынган иң төпчек уллары Рамил ихластан кытлыйлар. Әлеге матур теләкләргә барча эне-сеңелләре дә бик теләп кушылалар. Кулга-кул тотынып, гомер буйлап гаилә буларак атлый башлавыгызга 35 ел тулды. Әлеге туйны Мәрҗән туйы дип атыйлар. Дөрестән дә, сез Мәрҗән сыман бер-бер артлы сөекле кызларыгызны тудырып, соңгы төпчек улыгызны да булдырдыгыз. Кадерлеләрдән дә кадерлерәк булган, яраткан әти-әниебез, әби-бабабыз һәм апа-абыебыз. Кызыл туйыгызда сыман сез һаманда бер-берегезне нык яратып яшисез. Әлеге мәхәббәтегез балаларыгызның тәрбиясендә дә чагыла. Бар кылган изге эшләрегез өчен, йокысыз төннәрегез, борчулы көннәрегез өчен әткәй-әнкәй гафу үтенәбез. Һәм безгә бу тормышта иң олы бүләк, гомер бүләк итүегез өчен рәхмәт әйтәбез. Раббым Алла бер үзе сезгә алтын һәм бриллиант туйларыгызга кадәр җитәргә насыйп әйләсен. Ә без инде туган йортыбызга кайтып, сезнең назыгызда җылынып, әле узак еллар балалар, сабыйлар булып калый иде. Котлы булсын матур туйларыгыз, әти-әни, сез бик яшь әле. Икәү бергә кулны кулга тотып, яшәүләре алда бар әле. Бу туйларда әше диеп бит ул кычкырмаслар дуслар, туганнар. Әше көннәр күптән артта калды, хәзер инде теше булганнар. Оныклар да үсеп җитә инде, балалар да хәзер урнашкан. Гомерегез сезнең газизкайлар бер генә дә бушка узмаган. Сез булганда без дә бәхетлебез. Бөтен яме сездә дөньяның. Бәйрәмегез белән котлап сезне бәхет тели, улыгыз, кияү, кыз һәм оныкларыгыз. Мең рәхмәтле без барысы өчен дә. Ярдәмегезне тоябыз хәзер дә. Якты маягыбыз сез юлыбызда, йылдызлар сез гомер күгебездә. Кадерле Кадрия апа һәм Кәрим абый, ихластан без дә сезне әлеге матур туй көнегез белән котлыйбыз. Тигез гомер, илфәт мәхәббәт һәм бала оныклар бәхете телибез. Әлеге җыр сезнең хөрмәткә яңгырый. Бәхетле булыгыз. Varmasa isge düşer eti süzleri gül şad bulup yaşarge dünyada yerden ide eni ürüne bir rahmet sinati rahmet sinani üstedegez keşeytegez bizning umuş sizge karışa küş izdesin baxtiga